Хайырлы иртә, Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлнас Ибрахимова. Бүген Казанда Евразия хөкүмәт ара советы эше дәвам итә. Әрмәнстан, Белоруссия, Казакстан, Кыргызстан һәм Россия вәкилләре Евразия интеграциясенең актуаль мәсьәләләре турында фикер алыша. Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин совет утырышында катнашучы илләрнең хөкүмәт җитәкчеләре белән очрашулар уздырды. Стратегия хезмәттәшлекне үстерү, ковид пандемиясына каршы бергәләп көрәшү турында фикер алышты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Евразия икътисади комиссиясе коллегиясе рәисе Михаил Мясникович белән илләр арасында товар әйләнешен арттыру буенча фикер алышты. Перспектив юнәлеш Ислам банкингы бу хакта Рөстәм Миңнеханов Кыргызстан премьер-министры белән очрашуда әйтте. Үзбәкстан һәм Таҗикстан белән дә үзара сәүдәне киңәйтергә кирәк. Быел Татарстан мөселманнары Ураза гаетен 13 майда билгеләп үтә. Пәнҗешәмбе көненә туры килгән мөбарәк бәйрәм республика мәчетләрендә кояш чыгып, таң ату белән Коръән укудан башлана. Авыл җирлегендә бәйрәм намазын кояш чыгып 30 минут узгач башларга тәкъдим ителә. Ә республика шәһәрләрендә гает вәгазьләре иртәнге сәгать 6-га билгеләнгән. Казанда Ураза гаете Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин катнашында Тукай урамында урнашкан Галиев мәчетендә үтә. Биредә хафизлар Коръән аятларын укый. Сәгать 6-да мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин бәйрәм вәгазен башлап җибәрә. Буада яшьләр проектлары форумы үтте. Яңа проектларның креатив, заманча һәм яшьләргә кирәкле булуы төп шарт итеп куелды. Тимур Наумов үз проектын узак әзерләгән. Төрле милләтләр яшәгән районда халык ашлары фестивален уздыру кызыклы булыр иде дигән фикергә килгән. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында төрле милләтләрне үзара якынайтуда бу бик мөһим. Мы вообще хотели сначала провести интернет. Үзебезне күрсәтү өчен иң элек интернет-трансляция үткәрергә уйладык. 30 августта шәһәр көнендә Үзәк паркта фестиваль оештырырга планлаштырдык. Райондашлар төрле милли ризыкларны күреп, татып карый алар иде. Викторина сорауларына дөрес җавап бирүчеләргә әлем төшерелгән билгеләр әзерлибез. Форумда 13 команда үз проектын тәкъдим итте. Проектларга куелган төп шарт алар шәһәр һәм район мәнфәгатьләрен истә тотып, үсешкә юнәлдерелергә тиеш. Буа укучылары инициативасын республиканың яшьләр эшләре министрлыгы да хуплаган. Шундый форумнар республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә дә уза. Иң яхшы проектларны республика күләменә чыгарырга җыеналар. Сегодня Буинский район. Лаеш районында да проектларны яклау бара. Форум бик кызыклы үтә. Кайбер районнарда йөзләп проект эше тәкъдим ителә. Киләчәктә бәлки барысын бергә туплап, тулы бер проект ясап булыр. Мы в ходе их презентации Проектларны тәкъдим иткәндә, уларны ничек итеп гамәлгә ашыру, безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк булачагын ачыкларга тырыштык. Ә кызыклы проектлар бар, нәтиҗәләрен быел күрәсе иде. Иң яхшы проектларны сайлап, киләчәктә республика дәрәҗәсендә тәкъдим итәргә җыеналар. Ә җиңүчеләр җәй көнне билгеле була. Төп бүләк проектны гамәлгә ашыруны финанслау. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Студентларга социаль стипендияләр түләү, белем бирү һәм туклану шартлары турында социологик сораштыру нәтиҗәләре балалар бакчалары хезмәткәрләренең хезмәт хокукларын тәэмин итү буенча тәкъдимнәр. Бу мәсьәләләр Татарстан Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламент әгъзаларының игътибар үзәгендә булды. Үзләренең чираттагы утырышында алар гамәлдәге федераль законнарга берничә тәкъдим кертү буенча фикер алышты. Районнарның яшь вәкилләрен Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатлары, профильле министрлык һәм Татарстан президенты аппараты белгечләре тыңлады. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова яшь парламентарийларның активлыгына югары бәя бирде. Аның фикеренчә, кайбер тәкъдимнәр өлкәннәр парламенты утырышларында фикер алышуга лаек. Тинчурин театрында Олкыш милли драматургия һәм театр журналистикасы буенча лаборатория тәмамланды. 4 көн эчендә экспертлар Мәскәүдән килгән алтын битлек премиясе лауреатлары 5 яңа эскиз карады. Фикерләрне хәбәрчебез тыңлап кайтты.
Тинчурин театры өчен лаборатория үткәрү беренче тәҗрибә. Шуңа да башкалардан аерылып торыр өчен үзенчәлек эзләгәннәр һәм тапканнар. Башка лабораториялардан аермалы буларак биредә спектакльне әзерләүдә режиссер һәм артистлар гына түгел, әсәр авторы, композитор, хәтта сценограф катнашкан. Һәр театраль эскиз өчен махсус музыка иҗат ителгән. Башта текстка кіріп кету бик оңайлы болмады деп айтып була. Но аннары прям репетиция вакытларында актерлар белән, сценограф белән, композитор белән аралашканда материалларга менә кіріп киттек. И һәм эскиз әйбәт булды дип ышанам. Яшь режиссер Булат Минкин Зөлфәт Хаким әсәре буенча янгын спектаклен сәхнәләштерә. Ул еш кына лабораторияларда катнаша. Бу юлы да үзе өчен күп яңалык ачкан. Меня прежде всего, конечно, потрясла актерская труппа вашего театра, потому что она действительно очень большая, очень разнообразная, очень интересная. Да? Миңа Тинчурин театры труппасы бик ошады. Алар шул кадәр зур теләк белән лаборатория эшендә катнашты. Күзләрендә очкын сибелә. Афәрин. Лабораторияда эскиз әзерләгән режиссер, әсәр авторы, композитор, сценографларга дипломнар тапшырылды. Bütün оештырылган чаралар театрда, bütün эшләгән гамәлләр, кылган гамәлләр, эшләгән эшләр, ул бөтенесе тамашачы өчен эшләнә. Тамашачыга кызык булыр өчен һәм театрга гел яңа тамашачы килер өчен. Чөнки ул менә буннар алышыну ул бик мөһим нәрсә. Яшьләр килсен театрга, ни өчен яшь режиссерларны чакырабыз? Әлбәттә, яшь режиссер яңа теманы күтәрә, яңа ысуллар белән куя, яңа приемнар белән, алымнар белән куя спектакльне һәм ул әлбәттә яшь аудиторияны үзенә җәлеп итә. Аның спектакльләрен дип. Шуңа күрә минемчә монда күп максатлы эш башкарганбыз. Инде ирештекме, юкмы куйган максатларыбызга анысы инде киләчәк күрсәтер. Алкыш лабораториясының тагын бер бик мөһим үзенчәлеге 4 көн дәвамында журналистлар театр журналистикасы буенча Мәскәү, Питердан килгән театр белгечләреннән дәресләр тыңлады. Моны раслап, аларга махсус сертификатлар тапшырылды. Озилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. 26 апрельдан 29-на кадәр Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм Татарстан Республикасы мәдәният өлкәсендә инновацияләр кертү һәм гореф-гадәтләрне саклау ресурс үзәге белән бәйле берлектә Россия Федерациясе төбәкләрендә якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче режиссерлар һәм Сабантуй бәйрәмен оештыручылар өчен семинар практикум узды. Тыңлаучылар алдында Татарстан Республикасының югары уку йортлары галимнәре, Көрәш Федерациясе вәкилләре лекция, мастер-класслар белән чыгыш ясады. Укулар офлайн һәм онлайн форматта үткәрелде. Курсны узу турында дәлилләп, аларга сертификатлар тапшырабыз. Алар безнең елдан-ел без Сабантуй курсларының эчтәлеген тулыландырабыз, киңәйтәбез. Ел саен укыган укучыларга кызык булсын өчен кабатланмас яңалыклар өстәргә телибез. Без ул яңалыкларны һәрвакыт кертә барабыз. Программа кысаларында Сабантуй бәйрәменең традициялар белән таныштыру һәм чараны тугры һәм ихлас татар мөхитендә оештыру максаты белән Татарстан Республикасы муниципаль районнарына барып, тәҗрибә уртаклашуда каралган иде. Бер-берең белән аралашып, дуслашып, туганнашып, ул безгә бик зур милләт хәзинәсенә бер элемент инде. Матур иттереп шуны уку организовать итүчеләргә инде зур рәхмәт, чөнки син монда шул атмосферага керәсең, һәр яктан, бөтен яктан да сиңа белем килә. Үз күзләрем белән күреп, әлбәттә шушы белгән, бөтен туплаган белемебезне Алла берсә кулланырга мөмкинчелекләр туа инде. Шулай ук бәйрәм режиссурасы, балалар мәйданчыклары һәм татар халык уеннарын оештыру, бәйрәмнең йола комплексы бизәлеше һәм музыкаль компоненты буенча лекциялар тыңлады катнашучылар. Анда алган тәҗрибәбез, анда күргән менә күргәзмәләр, андагы чыгышларны, анда язучыларның, балаларның, аннан кала Казан шәһәрендә булды. Менә кичә генә булып кайттык без Апас районында. Андагы матурлык шаккаткыч беренчеләрдән булып Сабантуй күренеше күреп кайттык. Бу зур сөйүн ичинде безгә аңлагыз. Менә бу 4-5 көн ичендә без күп алдык. Нәрсә кирәкләрне безгә. Без киңәнеп, рәхмәтләр укып, Казаннан, Татарстаннан кайтабыз. Беренче килүм шундый мин бәхетле кеше хәзер.
Казан дәүләт җыр һәм бию ансамбленнән татар халык биюләре, тамбур чигү техникасы һәм татар халкының милли ризыкларын әзерләү буенча мастер-классларда бик теләп катнашты төрле төбәкләрдән килгән милләттәшләребез. Безгә кирәкле мәгълүматларны, безгә кирәкле бөтен сценарийларны, китаплар белән безне бүләкләделәр, бирделәр. Материал инде, методический материал дибез бит инде. Һәм инде менә хәтле рәхмәтемне әйтәсем килә. Апас районына без андый сабакны бер кайда да күргәнебез юк. Чара Татарстан Республикасының 2 дәүләт телендә үтте. Курслар тәмамлангач катнашучыларга тиешле үрнәктәге сертификатлар бирелде. Гореф-гадәтләрне, телне саклауда зур өлеш кертүче милләттәшләребез алган тәҗрибәләрен үз төбәкләрендә тулысынча җәелдереп җибәрүләрендә шигебез юк. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән, имин булыгыз.